Шығарылышыбызны актуаль әңгәмә сәхифәсе белән дәвам итәбез. Созвездие йылдызлык хәрәкәте Кырымда елдагыча ял сменасында, шулай ук Севастопольдә концерт оештыралар. Әлеге чара турында тулырак Созвездие йылдызлык артисты Айгөл Хабибуллина сөйләр, әңгәмәне Алия Галиуллина алып бара. Исәнмесез, Айгөл? Исәнмесез. Менә инде Созвездие йылдызлык дигәчтән балаларның күңелле балачагы күз алдына килә. Чөнки күп кенә Татарстан балалары шушы бәйге фестивальдә чыгыш ясап, җиңүләр яулап, бик яратып сәхнәләрдә чыгыш ясый. Әле сез аларга шуның өстенә ялда оештыргансыз. Бу инде беренчесе генә түгел. Быел кайда була ул? Кайчан башланып китә? Әйе. Без елдан елга балаларны, лауреатларны, җиңүчеләрне аларга бер шундый зур бүләк ясыйбыз. Бергәләп Крымга барабыз инде. Шунда безнең бик насыщенный зур Тулы программа. Бик тулы программа була. Әйе, балалар бик яратып көтәләр бу сменаны, кайчан барырга, кем үтәчәк микән сменага дип кенә торалар да инде. Безгә барыбыз, үзебезгә дә ул смена бик ошый, чөнки сәхнә осталары мастер-класслар бирәләр, укытучылары аларның белә анда иҗатларын үстерәләр барыбер. Җәй көне бит инде ул шундый вакыт. Ял итәсең, укуга синең вакытың китми, шуның өчен рәхәтләндереп, Иҗат белән шөгыльләнеп, үзенең осталыкларын үстерәләр дисез инде. әйе, шулай дип. Аннан соң сез әле менә сер булмаса, балалар анда концерт та куя икән. Әйе, бу дөрес. Безнең иң кульминационный мизгеле инде. Бу безнең зурлап оештырылган концерт. Әйе, без военно-морской флот йортында алабирса балалар белән концерт куячакбыз. Алар анда җырлар белән, биюләр белән безнең Татарстанның күп милләтленең матурлыгын күрсәтәләр инде. Аннан соң бит инде бу беренче генә тапкыр оештырылмый. Балалар бик теләп йөри дип әйттегез. Анда инде ел сайын берничә ел рәттән бер үк кешеләр барганнары да бардыр. Бар, минем даже күргәне бар. Андый кешеләрне күбрәк бу солистлар дип әйттек инде. Чөнки зур коллективларны елдан елга алып барып булмый. Менә солистлар, алар тырышалар ел саен, алар күренәләр, шуның өчен талантлары өчен гел баралар инде. Менә шушы ял сменасына эләгер өчен фестивальдә катнашуына җитми бит әле, тагын нинди булырга кирәк, нәрсә эшләргә кирәк? Актив булырга кирәк. Иң мөһиме инде алар лауреатлар булырга тиешләр, бәлки җиңүчеләр инде гран-при алырга. Менә шуннан. Бу сезнең кайчан башланып китә һәм күпме ял итәсез сез анда балалар белән? Без алабирса 3 атнага барабыз. Бу 22 июльдән 13 августка кадәр була. 13 август без алабирса Казанга әйләнеп кайтачакбыз. Яхшы. Аңлавыбызча, бу ялда монда катнашучы балалар арасында алар бары тик Татарстаннан гына. Әйе, алар Татарстаннан. Безнең республикабызның төрле шәһәрләреннән балалар булачак. Менә сез үзегез дә анда әйдаман вожатый буласыз дип беләбез. Сез әзерлекләрегезне ничек алып барасыз? Без шулай ук концерт вакытында җырлар җырлыйбыз инде. Кемдер шигырьләр укый, конференц булып чыга. Шуның өчен бездәген бик актив катнашабыз. Программада тагын балаларны ниләр көтә? Менә сез 3 атна ял итәсез, концерт куясыз, аннары көннәре балаларның ничек үтә? Анда мастер-класслардан тыш тагын бәлки экскурсиялар буладыр. Менә шуларның барысында байтып әйтеп китсәгез. Без экскурсияларга йөрибез, концертлар бирәбез. Балаларның һәр көне ул бик актив уза, көнгә әллә ничә төрле чаралар уздырыла. Безнең сменаның программасы патриотизмга багышланган. Безнең көн сайын ниндидер активлар белән тулган. Инде булса чарада катнаша. Чарада катнашалар. Чыгыш ясыйлар бит әле үзләре. Чыгыш ясыйлар, үзләрендә яңа ачышлар табалар. Ял азагында безнең тагын бер концерт уза. Без бу концертны инде тагын бер башка лагерь балалары өчен уздырабыз. Алар гел көтү балалар, безнең концертны балалар әзерләнеп килә концертка, чөнки аларга бик күңелле карарга безнең номерларны. Алар күп балалар безнең фестиваль турында ишеткәне дә юк бит. Һәм алар безнең номерларны күргәчтен
алар бик шотланып гел карап торалар. Шуннан ишетеп билеп калалар дейсез инде сезне. Біліп қалалар. Біздің енді міне біз қазір 3-ші ел ола берса шул лагерға сатарға барабыз. Біздің енді анда поварлар, охранниклар тонилар, күтіп олалар, концерт болуын күтелер, һәм алардағын гіл келелер енді қарарға. Біздің фестивальның түп мақсаты бұл енді олдан айткендей патриотизм үстіру. Тәрбиелі болырға, өз ешеген милләтіңні, кішілеріні яратырға шуңа боғышланған деп әйтем. Біздің әлігі бұл зор концертні тамашашы бик яратып қарай. Амин, шулай булсын, біз сізге бары тик уңышлар тілеп қалабыз. Рәхмәт. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенге чыгарылышыбыз тәмам. Без яңалыклар иҗат төркеме сезнең белән сау булашабыз. Барыгызга да имин һәм уңышлы көннәр телибез.